Эйде, дустар келиңиздер мында, малайлар, кызлар. Менә шулай яратып карый куяннарын Азат Шәйхетдинов. Озын кулаклыларны инде 20 ел асрый. Беренчеләрен кызының туган көненә бүләк иткәннәр. Хәзер исә 100гә якын куяны бар. Жойлы. Угызлар шикелле бәйлесе юк, нитәсе юк, моны тып-тыныч. Азат Шәйхетдинов куяннарын Сабантуй батырларына да бүләк итә. Ул үзе дә милли көрәш буенча спорт остасы. Яшьләрнең уңышларына сөенеп, бу җәнлекләрнең тынычландыру сәләтен аларга да тапшырырга тырыша. Үзләре килеп, менә шайтырып кулларын ялап, әкренгә ашыгын биргәндә, үзенә күрә бер тынычландыру сорасы дим инде. Теге безнең ни булмаса да, яхшы ниләр ялар булмаса да, үзебезчә инде тырышып, матур итеп шуларны карап көн саен шулар белән яшәп ятабыз инде, менә тормыш итәбез. Это самка чемпионов Европы. Булары исә лаеш егете Семен Ишеев куяннары. Үзенә 16 яшь кенә булса да, озын колакларны инде 4 ел асрый. Әле күптән түгел генә тагын 10 куян кайы туган. Артур, Белла, Мелла нинди генә исемлеләре юк аларның. Милые. Алар бик матур һәм сөйкемле җәнлекләр, тынычлык яраталар. Йорт хайваннары үзләренең хуҗаларына охшый диләр бит. Агрессив булсаң, еш борчылсаң, куяннарың да шундый булачак. Хәзер Семенның бургун тукымлы 100 куяны бар. Башта үзе өчен генә тотса, хәзер сатар өчен дә үрчетә. Куян елында озын колакларга күбрәк игътибар бирергә һәм баш санын арттырырга ниятли. Бу үзенчәлекле мавыгуына әти-әнисе дә сөенә. Кролики куяннар бик сөйкемле һәм матур җан ияләре. Быелга өметләр зурдан. Бу безнең ел, улыбыз Семен елы булсын иде. Бу куяннар үткенлек, алар балалыгын күзләре ачылмаган әле. Яңа туганнарында инде 3-4 еллыкларында тота Михаил Волков. Озын кулаклылар аны инде 5 ел дәвамында шулай сөендереп тора. Иртәсе дә хәлләрен белүдән башлана. Йомшак ипи, бодай һәм ун белән сыйлый. Ә куяннар исә җан җылысы белән бүлешә. Алдан иккене генә аннан китте, шуннан 70-кә дә итте, 60-ка да 70-60 була. Я иккене особый. Нишләтәсен, тик кенә ятасы килми, мен әйтәм, бераз эш булыр дидем. Хобби. Шулай дип әйтәм. 2023 елдан Михаил Волков та зур уңышлар өмет итә. Куяннарның төрле тукымларын осрап, аларның баш санын арттырырга ниятли. Төрле гыйбарәләрдә әйтелгәнчә, куян битәле ул кыйммәтле күрек кенә түгел. Ул кешеләрне юата, тынычландыра, аларга җан җылысы бирә. 2023 елда әлеге 4 аяклы йомшаккай өйләрегезгә бәрәкәт, муллык алып килсен. Рүзәл Шарипов, Алмаз Зыядинов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.